С этого года Высшая школа журналистики и массовых коммуникаций прекращает прием студентов на очное отделение бесплатно. Все, бюджетные места кончились. Больше не будет. Это, естественно, со всей остротой ставит перед нами вопрос подготовки национальных кадров для работы на телевидении, особенно на национальном языке. Барыбызда хәшул турында сөйлибез дә, уйлыйбыз да һәрвакыт. Ну, комитетта күтәрәм бу сорауны, дәүләттә дә күтәрәм, әлбәттә. Грантлар булырга тиеш. Ну, ничектер милли журналистиканы бит инде, ничектер булдырырга кирәк. Аның өчен стипендия түләргә кирәк әле, мин уйлаганча. Какой монда? Бит хәзер акча кирсәң, стипендия дә юк бит әле. Әле сине әтиеңнең ашатырга тиеш, ишетергә тиеш. Общежитие юк, түләргә тиеш, квартира өчен. Күрәсезме күпме? Монда бит хәзер бер баланы укып чыгарырсың, берничә миллион акчасын акча кирәк. Мин уйлаганча, бу мәсьәләне дәүләт программасына кертергә кирәк, әлбәттә. Бер раздел кебек кертергә кирәк. Милли кадрларны әзерләү, укытучылар гына түгел, журналистлар һәм башкалар. Беренчесе, бөтен редакциялар белән җыелып, бөтен теләгән кешеләр белән җыелып, интернет гәҗитләре белән бергә җыелырга да татар группасын булдырырга, по-татарски просто ответить. Татар группасын булдырырга. Икенчесе, тиздән гуманитар университетны төзеп, анда татар журналистиканы ачарга. Менә ике вариант. Пока этого гуманитарного университета нет, где бы готовили и педагогов, и историков татарских, и филологов, и все остальные специальности, которые нам нужны для того, чтобы сформировать наше общество, то мы, конечно, вот будем пока заниматься обучением. Еще повторяю, 10 человек, это было бы неплохо, если, потому что, согласитесь, чтобы нужна была группа, что нужно, чтобы это была группа, чтобы это было общение. Хотим попробовать. Естественно, что там будет составлен соответствующий договор с теми, кто выиграет этот конкурс, там 3 человека, соответствующий договор, согласно которому они должны будут потом, после окончания обучения, стандартный договор на обучение, вы знаете, они сейчас уже достаточно отработанные схемы, когда они уже закончат обучение, они должны прийти и отработать определенный срок на телекомпании для того, чтобы, отработать свое обучение. Если нет, то просто возвращаешь деньги за обучение и как бы гуляй на 4 стороны. Сәләттә дә баралар, бар инде кешеләр. Но бит буларга хәзер киртә куялар, акча киртәсе. Аны ничек үтеп китәргә? Менә шуңа күрә бераз булышырга кирәк дип саныйм мин. Татар журналистика бюджет урында булырга тиеш дип саныйм мин. Шуңа күрә генә шул мәсьәлә белән кайгына башладык.